мәселедегіз бірге қыш бабайға хат язабыз. Хәм өзіміздің тілекләрімізді әйтәбіз. Татар теле һәм татар әдәбиәте укытучылары Айсылу Вәлиева һәм Алсу Миңғәлимова дәрес башында укучыларга хат язу тәртибен аңлаттылар. Кыш бабай хикмәтләре турында татар телендә кыска гына видео тасма да карадылар. Аның киңәшләрен бергәләп укыдылар. Ondan соң оқушылар қыш бабайға хат язарға кіріштілер. Кімдер рәсім ясы, кімдер тілеген қыш бабайға жеткіру үшін хат язды. Қыш бабайға конфетлар һәм ойыншықлар сұрадым. Мен қыш бабайға зор айу сұрадым. Мен қыш бабайдан ойыншықлар һәм конфетлер сұрадым. Біз үйді ел сайын шыршыңыз біздейбіз. Мен бұл язған хатымыны Шырши астына куям. Без укучылар белән рәхәтләнеп бу бәйрәмнәргә әзерләнәбез. Алар белән җырлар, шигырьләр өйрәнәбез, рәсемнәр ясыйбыз. Бүген Кыш бабайны каршы алырга әзерлек эшләре башлады. Укучылар инде алдан Шырши рәсемнәре ясап куйганнар иде. Җыр өйрәндек Кыш бабай турында. Бүген Кыш бабайга хат язабыз. Алар үзләренең теләкләрен Кыш бабайга җиткерәләр. Һәм инде бу бәйрәм шатлыгы аларның өйләрендә дә дәвам итәчәк. Дәрес тәмамланганчы һәр укучы үзенең хатын язып бетерергә тырышты. Индира Сайфуллина, Булат Минәҗев, Баулы телевидение.